Рөстәм, Алсу, менә ашарга пешергәндә иң мөһиме нәрсә, менә? Иң мөһиме ихласлык. Шын күңелдән, йөрәгенә биреп пешерү кирәк. Ай, Алсу. Иң мөһиме ир-атның аш булуы. Ә сез гел аш. Дуслар, аңлаңасыздар, тәмле көрәшнең чираттагы чыгарышында бездә кунакта Татарстанның ат казанган артистлары, яраткан җырчыларыбыз Рөстәм Асаев һәм Алсу Әбелханова. Димәк, Рөстәм, Шимбә, көндезге саат 11-дә. ТМТV телеканалында тәмле көрәш карагыз. бик тәмле булачак. Әйе. Була. Шулай. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.